сәлемәтлеге шикле балаларның Могҗиза студиясы проектларына багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Фәнис Наил улы Мөсәгыйтов, Кәрим Тинчурин театры директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Зөфәр Назим улы Харисов, Татарстанның Халык Россиянең атказанган артисты, Могҗиза студиясы укытучысы, Альбина Фәрит кызы Сәлимгәрәева ва Благо вместе инициатив төркем җитәкчесе һәм шулай ук Имамиев Анель Алмаз улы Могҗиза студиясы актеры. Спикерларга сүз биргәнче башта видео карап узыйк. Безнең шунда утырырга телисеңме? Син имгә, кетләр, тыймагыз. Manda valla, manda kurutma oğlum. Ulan, tanışlan. Nerse buldu oğlum. Tanışlan. Eyde soluyuz. Eyde. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tanışlan. Ut bitti de dünya bitmedi biteli oğlum. Durumuz devam ediyor. Ani, anda kurtulur canlar. Alar olsa, Yavuz. Bunda bizden başka bir kimde yok. Sen onu koyan bilesin. Göreyim balam, göreyim. Nişek, ani, bunda karanlık bir. Amin, köngülüm bilen göreyim. Köngül bilen, ellen indi karanlıktan da yaktı nur. Yavuzlardan da yakşılık görüp bular. Bu dünyada bir kişi de noşargına bulup bite olmay. Onun yakşı yakları da köp. Görebilirge gine gerek. Ani, dünyada bir nindi naşarlık işlemegen kişi var mı? Dört ayaklı at tabına diler babaylar. Yalgışmagan kişi yoktur. Var aniyim. Hem Mia'nın kim ekenini de bilem. Kim? Sin aniyim. Sin benim göreydim. Rahmet sana. Фәнис әфәнде, иң беренче булып сүз сезгә. Гомумән татар телендә сәламәтлеге шикле булган балалар өчен мондый проектлар юк. Бу проектны ничек итеп башлап җибәрдегез? Аның идеясе гомумән ничек килде? Микрофон. Чыннан да татар телендә мондый студиялар юк шикелле. Каядыр бардадыр инде ул, без генә белмибез микән. Менә спектакльләр карыйбыз, төрле җиргә йөрибез инде. Һәм шушындай талантлы балаларны күреп, күптән йөрде ул ой. 1-2 ел йөрде андый ой. Һәм шул сөйләшүләрдән соң менә Альбина Фәритовна белән без тоже теге таныш кешеләр идек, ләкин бу темага сөйләшкән юк иде. Шуннан ничектер bir oturgan vaqtda шулай сөйләшеп киттек тә, безнең яктан инде сәхнә бар, безнең яктан укытучылар бар, сәхнә теле укытучылар анда, режиссер, менә Зөфәр абый безнең. Андый һәм икенче яктан во благо вместе фонды, алар шейләр күбрәк балалар белән. Шуңа күрә ничектер теге дусларча әйтеп әйткәндә, bizden сәхнә, сездән балалар дигән шикелле әйтеп куйдык та, менә шулай итеп башланып китте. Әле минем хәтердә беренче тапкыр, минем башыма иң беренче булып кемне укытучы итеп куярга дигәндә Зөфәр абый килеп. Ул менә сразу ул аны теге бүтәнчә әйтеп тә булмый. Күз алдында, белмим. Зөфәр абый белән без инде күптән беренче көннәрдән бирле бүтән нинди генә юбилей булсын, нинди генә берәр нинди мероприятиялар булсын, балалар белән эшләү булсынмы, гел аның кулында бөтенсе. Ул эшләп килде. Шуңа күрә бүтән теге янына куярга, икенче кеше итеп куярга минем башымда да юк инде. Һәм әле шунысы кызык, Зөфәр абый белән күрешеп сөйләшкәч, теге иң беренче юктыр, андый нәрсәгә алып мам диде. Башта. Аннан соң инде менә
хәзерге вакытта бер кирип киткәннән соң мин аларны карап торам, репетициялар вакытында, очрашкан вакытта, мондай гына вакытлар булсын, алар бер семья кебек. Менә әти белән бала кебек сөйләшәләр, сөйләшкәндә дә. Бер семья. Ул дөресен әйткәндә, әгәр дә әле менә мондай гына труппа булса, андый ук якынлык булмас та иде. Ә монда менә чын-чынлап алар үзләренә йөрәкләрен ачып, җаннарын ачып, бер телдә, бер җанда шулай сөйләшеп төрле спектакльләр куялар. Вакыт аралыгы ягыннан кайчан башланды бу спектакльләр, бу инде 5 ниченчесе? ел безнең менә 5 ел. Ләкин 5 ел ул бик тиз узып та китте бер яктан караганда, ләкин икенче яктан караганда шушы ук менә ул вакытта килгән балалар дип әйтик инде, хәзер балалы абыйлар, апалар булып үсеп җиттеләр. Безнең күз алдында үстеләр дип әйтик инде. Шуңа күрә генә безгә сизелми ул аларның үскәннәре. Ә менә кырыйдан карап торган кешегә, менә фотоларны карасаң, анда кичкенә балалар хәзер инде бик олы кешеләр, егетләр, кызлар. Тормыш бара, менә Альбина Фәритовна безгә тагы табып китереп тора балаларны, теләкләре булган балалар күп, ләкин бөтенесе дә катнаша гына алмый. Рахмат сезгә, Альбина Фаридовна, передаем слово вам. То есть вы занимаетесь и организационной работой, что касается найти этих деток, привести и так далее. Вот расскажите, пожалуйста, какие особенности, какие сложности, возможно, есть в этой работе у вас. Микрофончик. Самая большая сложность, как оказалось, показывает практика. И в практике мы это столкнулись с тем, что не все родители могут возить детей. Во-первых, все-таки выходной день, единственный выходной для некоторых родителей. Потом есть все-таки другие дети в семье, поэтому как бы кто-то выделяет больше этому времени, кто-то все-таки не может. Где-то это вопрос транспорта все-таки тоже стоит. Поэтому вот основная сложность у нас состоит в этом, потому что были желающие даже и из районов, которые хотели приезжать, пытались даже заниматься, да, некоторые ребята приезжали, но все-таки вопрос времени в дороге как бы сделал свое дело. Вот это вот самая основная у нас как бы проблема в том, что тяжело некоторым родителям возить. На сегодняшний день сколько детей вот активно ежедневно, на постоянной основе занимаются все-таки? Сегодня 15 детей 15. У нас, да. А желающих? Ну, желающих было в разы больше, да. Прям интересно были дети некоторые, прям, да, такие активные. Они же еще общаются между собой по соцсетям, поэтому они видят, они фотографии видят, они видео видят, и они хотят выступить. Ну, не у всех получается технически, так скажем. Еще у нас есть одна проблема, тоже можно будет, да, озвучить? Вообще изначально, вот когда мы уже рождали этот проект с Ваней Наильевичем, у нас было очень большое желание, на самом деле, не просто детей как бы творческие, чтобы они проявлялись, да, а все-таки мы шли к цели такой, чтобы дети все-таки со временем зарабатывали. И сейчас мы немножко столкнулись с тем, что в связи с тем, что все-таки здесь особенные дети, и мы не можем продавать билеты. И в связи с этим получается, что максимум, что мы можем сейчас сделать, это собирать деньги на благотворительные ящики. А почему нельзя продавать билеты? А по закону запрещено брать деньги там, где участвуют особенно дети. Вот, поэтому вот у нас тоже эта проблема. Ну, я думаю, что со временем, возможно, какие-то ходы-выходы мы найдем все-таки. Вот. Ну да. Благородные зрители, наверное, придут. Да, но как бы там ни было, мы все равно стараемся детей не обижать и подарками, и вниманием, и выездами. Все, что вот они, в принципе, вот в последнее время, они прям очень активные, в этом плане молодцы. То есть их идеи, их активность мы всегда поддерживаем. Они уже сейчас созрели как раз на эти выезды, это было их желание, и мы обязательно, конечно, в этом стараемся участвовать. Вот. Да, вот последний раз выезжали в Чистополь, в дом престарелых. Ну, это встреча, это, если посмотреть по видео и по фотографиям, у сотрудников, у тех, кто там живет, так скажем, у них слезы на глазах, они вот родные души.
Были пожилые люди, которые сказали, что они впервые вообще в театре. Представляете? Да. И сказали... Микрофон. Нет, просто давал. Там. Айтылар, до этого из выступлений уходили, а никто, говорит, не уходил. Директор говорит. Никто не ушел, все до конца Альбин смотрели. Фаридовна, у меня еще такой вопрос. Ну, как правило, мамы вот таких деток, они бывают подвержены очень эмоциональному выгоранию. Наверняка вот этот проект еще способствует тому, чтобы и мамы, так скажем, увидели, что вот их дети уже не просто занимаются где-то, а прям на большой сцене, полноценно, как артисты выступают. Вот какой-то фидбэк, обратная связь от Относительно эмоционального выгорания мам, у нас сейчас вообще готовится большое новое направление у нашей группы «Во благо вместе». Сейчас мы прям полностью погружены в это. Мы проехали сейчас очень много городов по России, много фондов мы познакомились, вот, касающиеся в этом направлении. И сейчас даже вот в этой студии мы потихоньку идем тоже к тому, чтобы все-таки немножко разгружать мам. Опять же, мы вот пришли с этим предложением к руководителям студии, и они нас поддержали, и они как бы эмоционально тоже поняли, насколько это важно для мам, потому что, и опять та же проблема того, что возить там одного особенного ребенка, да, тут, по крайней мере, можно привести там в семье 2-3 детей, и даже те там час-два, там сколько они времени репетируют, хотя бы даже мама там, я не знаю, сходит погуляет в парке, да, потому что у нас даже элементарно был такой запрос от мамы особенный, что она не может оставить своего ребенка никому, никто не готов оставаться, да, а она бы хотела просто сходить в парк листиком пошуршать. Вот я как мама 3 детей, мне это очень зашло, и как бы я ее вот просто понимаю, да, тут мама особенная еще к тому же. Поэтому вот в этом плане мы тоже сейчас потихоньку будем работать. Раньше, если у нас приходили только именно все-таки дети с особенностями, а сейчас будем уже рассматривать возможность заниматься, чтобы в семье и там с братьями, сестрами приходили заниматься. Многодетные мамы есть, которые вот не могут оставить ребенка. Ну нет, ну у нас вот в театре еще работает студия, есть молодые мамы, если некому оставить ребенка, ну там от 6 лет уже, они могут оставить у нас на время просмотра спектакля, у нас есть зона детская, и там они будут разные поделки делать, рисовать, смотреть мультфильмы, на татарском языке мультфильмы есть. Такое обучение могут пройти. А родители смотрят спектакль. Спасибо большое. Зафар абый сөзүнү сизге тапшырабыз. Мындай балалар менен иштөө үзүнчөлүктөрү бик көптүр. Белки менен дарслерни уюштуруу ягынан һәм авторлордун ничек табасыз, чөнки әсәрне сәхнәләштерү өчен аның бит менен нинде булса адаптация узамы, сценарий язгандамы ниндер. Гомумән андый авторлар бармы? Алар күпме һәм татар телендә? Алар бардыр инде, ләкин мин беренче тапкыр бермә-бер күзгә ул балалар белән Фәнис Наилович мине шунда ыргыткач, бик каты карышканнан соң карышуымны җиңеп, үземне үзем җиңеп, бу минем өчен үзем өчен дә бик зур җиңү булды. Буңа алынуым беренчедән, чөнки без андый балалар яннан узганда Ходаем күрсәтмәсен, балаларыбызга насыйп итмәсен дип үтеп китәбез. Дирек ул якка карамаска тырышырак. Инде бер күзгә калып очрашып, непосредственно шулар белән эшли башлагач, әлбәттә мин язмышыма да рәхмәтлемен. Рәхмәт миңа ышанып тапшырган җитәкчеләргә дә рәхмәтлемен. Минем тормышым да үзгәрде, дөньяга карашым да үзгәрде, дөнья фәлсәфәм дә үзгәрде. Беренчедән, икенчедән, беренче башта һәр бер театр мәктәбендәге шикелле, инде мин шулай дип аңладым, что бу балалар театр белән шөгыльләнергә тиеш дигән фикер ятты инде миндә. Анда башка төрле тәрбия минем тарафтан бирелергә мөмкин дә түгел, чөнки минем педагог белемем дә юк, психологик белемем дә юк, психолог та түгел, педагог та тем более авыру балалар белән эшли торган эш күз акайырлык эш бу минем өчен. Шуңа мине иң беренче шул куркытты. Мин булар белән ничек сөйләшим?
Мин баларга ничек мөрәҗәгать итим? Җылый башласалар нишләтим? Менә шулай алар мине яшәргә өйрәттеләр, шуңа күрә аларның мөмкинлекләреннән чыгып, театр мәктәпләрендә беренче курста инде хайваннарны итәләр, чөнки күзәтү ул инде теге воображениене, күз аллауны арттыра, шуңа хайваннарны өйрәндек тә, шуннан соң мин Тукайның бала белән күбәләк шигыре бар. Анда теге мәй Тукайның шигырьләрендә шундый диалог белән эшли торган иләр бар иде. Сөйләшеп торганнарын хәрәкәтләр генә ясап, бездә бер дауны кыз бар, принцесса Лизабыз. Аның кушаматы принцесса инде. Ул да хәзер үсеп җитте инде, бәләкәй генә. Хәзер королева булды. Рус балалары әле татарчага өйрәнделәр бит әле. Әйе, рус балалары татарчада 4 еллык шигырьне дә ятладылар. Менә шуннан башланган эш. Аннан соң инде менә Анил килеп кушылды. Анилнең әнисе Анилга багышлап шигырь язган иде. Шул әниләр бәйрәменә әзерли башлагачтан ишек алдында дуслык турында барсы да китте. Шул аны да кертеп үземә шушы балаларның мөмкинлекләреннән чыгып, шул балалар нәрсә эшли беләләр дән чыгып, шулай итеп сценарийларны үзем яздым. Аннан соң өченче эшебез инде тылсымлы телевизор. Ул телевизор Анил, менә безнең Анилебез пародиста, ул Салаватны да пародировать итә, җырлый. Аннан соң Кәмәл Галим, Айдар Галимовны да итә, шуңа күрә телевизор алдында бусы театр көненә багышланган иде. Театр көненә багышланган, шулда үзеннән үзе чыкты. Шакырган кунакларыбыз килмәде дип инде, Айдарны шакырган студияга дип телевизор алдында утырып, шуннан соң анда тамашачы булып, менә сез ди телевизор каршында утырган. Сез әйдәгез беренче Алескар Камалның беренче театрыннан үзегенебез дип шулай башланып китте дә, аннан соң шуңа кушылды икенче пәрдәсендә Сүнгән йолдызлар, чөнки арбада утыра торган, коляскада утыра торган җегетебез нидән Теләшәдән килеп йөри. Әнисеннән рөхсәт сорадым инде, чөнки ул Бөкре мәгъдүм. Шуңа аны биреп, шулай итеп Сүнгән йолдызларда классик әсәргә мөрәҗәгать итеп, шулай итеп тагын бер тылсымлы тартма дигән спектакль туды. Һәм инде өченчесе, бу балалар бит инде өйдә генә утыралар, телефон аша гына дуслар белән аралашалар. Шул идея туды да якташым безнең артистыбыз Илфак Хафизовка мөрәҗәгать итеп, шулай сөйләшә, һәрберсен белән аны таныштырып, һәм инде менә Михрибанлык дигән спектакль туды. Узган сезонда премьерасы булды. Шуны чыгардык. 4 көнне безнең әле үзебездә булачак. Режиссербыз һәм директорыбыз рөхсәт итте инде. Айга бер тапкыр булмаса да театрның теге репертуар кагазына кертеп, шуны уйнарга. Алар өчен дә рәхмәт. 4 көнне Фәнисне өлешетмешли, 12 сәгать 12дә безнең Михрибанлык спектаклебезнең премьерасы булачак, чираттагы премьерасы булачак. Анда инде әниләр бездә катнашты. Аңа хәтле дә әниләрне катнаштыра идек инде. Менә шул. Бик зур рәхмәт. Анил, син ничә яшьтән гомумән шөгыльләнәсең? Без менә хәзер яңа гына видеода да күрдек. Мен театрда, сәхнәдә дип әйтик, мин 7 яшьтән. Сиңа хәзер ничә яшь? Миңа хәзер 16 яшь. Мин 7 яшьтән мәктәптә шөгыльләндем театр белән, һәм инде 2017 елда Моңжиза студиясын ачтылар. Мин шунда килдем. Бүгенге көндә, Аллага шөкер, 4 спектаклем бар. Классик әсәрләрдә Зөфәр әйтмешли, һәм хыялым тормышка ашты. Подростковый, современный әсәрләрдә уйнадык. Шуңа күрә тырышсаң, алга барсаң, хыяллар тормышка аша икән.
Менә Зөфәр абый яңа гына әйтеп китте, син пародия остасы да икәнсең. Хәзер шул ук мисал өчен Салаватка пародияны күрсәтә аласыңмы? Балам, hürmetli tabaşçılar, hürmetli dostlar, hürmetli konferans konakları 4 dekabr günü saat 12'de bir hürmetli premierimiz bula sizni kutamiz. Көйлек тәгәртеп куйсаң әле. Eskitkiş. Har Oydar Galimov'un da işte skile şındırısın ne etkende. Бар тамашçılar, dostlar, kızıl rozalar, gittik birge, bir kutletine. Рұқсат берсеңіз, жырлап берем. Көптен тағал бола кеткен үйдің, хош еслі аллағалы қызыл розалар. Яратам деп айтсаң да білем, сүйі белгілері бейталар, сүйі белгілері бейталар. Қызыл розалар, қызыл розалар, қызыл розалар, қайнар хислері. Қызыл розалар, қызыл розалар, қызыл розалар, хошлы хислері. Тек қазаққа жетсін махаббатың, сонмасындар бәхін гүллері, сонмасындар бәхін гүллері. Mında alkışlar eyyem. Рахмат. Әле тамакларны яздырмыйчы, моны профессионал жырчылар да жырламый. İnşallah. Amanda Salavatны da şunduk Oydar Galimov'un da күрсәтем. Я калса бушыннан да инде зур осталык билгесе, Анилбек зур рәхмәт яусын сиңа. Син менә шушы яңа спектакльдә нинди роль башкарасың? Мен мехрибанлык спектакльдә үз-үземне уйныйм. Чөнки минем образым белән ошаган һәм ошамаган әйберләр дә бар. Минем образым шундый шир белән авырта, ничек дип әйтим, караңгыдан курка. Минем чын тормышта андый куркылык юк. Фобия, әйе. Мин бик шат, хәзер 21-нче гасырда шундый проблема раскрываться итә. Яшүсмерләр телефоннарда утырып үзенең дуслыкларын оныталар. Һәм тамашачыга һәм яшүсмерләр балаларга күзләрен ачу ул бик мөһим, әйе. Вот. Бу әсәрнең авторы кем соң? Бу Илфак Хафизов. Хафизов язган демәк. Шәп, искиткеч. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Шәһри Казан. Хәерле көн, Шәһри Казаннан Дания Нәгыйм булам. Менә бу студиягә килгәндә балалар үзләре ишетеп, үзләре теләк белдереп киләләрме, яисә әти-әниләре башта алып килеп карап, аннан соң инде ошатып йөриләрме? Һәм аннары мехрибанлык спектакльнең максаты дигәнсез сәламәтлеге чикле балаларның иҗади мөмкинлекләре фиксез булуын күрсәтү, тагын мәсәлән бармы шундый максат, мәсәлән башка балаларга дагы сәламәтлеге чикле булган балаларга дагы шу үрнәкне күрсәтеп, аларны да рухландырып җибәрү дигән максат куясызмы? Һәм тамашачылар арасында кемнәр күбрәк булыр икән, шул сау сәламәт кешеләрме, яисә инде шушы спектакльне карарга килгән шуннан рухланып китер өчен килүчеләр булыр микән? Рәхмәт. Беренчедән балаларны мен әйтеп узган инде. Баблагы вместе дигән фонд. Менә гомумән Альбина Фәритовна алар күбрәк эшләгән иде һәм алар күбрәк алып киләләр. Алар белеп торалар инде, аналары белән сөйләшенгән була. Нинди бала, нинди теләге бар аның. Шуңа күрә алар аны беренче теге кастингны алар уздырган була инде, аннан соң безгә киләләр, алып киләләр. Инде аларның килеп йөрү вакытларын булдыра алалармы, юкмы? Андай сорауларга инде безнең теге финансовый сораулар бөтенесе безнең күбрәк ваблаг өстендә кала. Алар булышалар, әгәр дә инде бу фонд булмаган булса, әгәр дә Альбина булмаган булса, бунда теге артык җәелеп тә китә алмаган булыр идек. Чөнки һәр эшләнгән эшнең
üstünde тұра финансовый проблемалар. Һәм тағы бір сұрауығыз, кімдер келер? Мен ойлаймын, мұнда һәм менә бұл біздің спектакльнің идеясы да һәм нинди тілеклері бар деген шекілі. Бұл балаларны, менә бұл хәзерге вақыттағы шушы ауру балалар деп әйтегенде, олардың булдырганлыкларын күрсәтеп, оларның менә сәхнәдә дә уйный алалар, һәм килеп тә йөри алалар. Һәм аналарыннан башка, опекуннарыннан башка да алар үзләре дә эшли алалар дигән не күрсәтү, ул үзе бик зур әйбер, чөнки башка балалар, инде өметләрен үзгән балалар, менә аларны күреп, нишләп бездә булдыра алмыйбыз дип, алар да тартылачак, һәм аларның күңелләрендә өмет уяначак. Алар нәрсә булса да эшли башлаячаклар. Чөнки менә шушы михербанлык спектаклендәге кебек һәм Мөгъҗиза студиясындагы кебек балаларның эшләгәннәрен күрәләр, һәм булдыра алуларын күрәләр, һәм яхшы иттереп булдыра алуларын күрәләр әле. Шуңа күрә бу олыларга да, бу балаларга да беренче адымнарын ясау өчен һәм күңелләрендә шундый ышкын кабызу өчен бик кирәк әйбер. Мне вот хочется сказать, что изначально студия родилась для особенных детей все-таки, да? На сегодняшний день мы все-таки приходим к тому, что добавляем братьев, сестер, да, особенных детей. И хочу сказать, что время, конечно, покажет, что будет завтра, как мы будем развиваться, но как бы там ни было, душа этой студии Харис Абы, и как наш главнокомандующий все-таки по результатам нам команду какую даст, мы, может быть, и обычных детей начнем приглашать, потому что на самом деле вся основная работа на нем, и он действительно душа этой студии, и всего себя этому отдает, и я думаю, что если будут прекрасные результаты, то почему нет? В принципе, мы как бы не рассматриваем варианта того, что там будут какие-то ограничения только вот там с особенными детьми. Да. Правильно, не будет разделения, и дети увидят, что вот на одной сцене они работают, играют вместе, все дети вместе, не надо разделять. Olga şunday xiyal kelip turdu, Fənisnaylı şimdiden ötərdi bir klassik əsər kerek degeçten bir uzaq ola bergenden soň Exupéry'nin Razil Valiyev tercüme etken Beleki Prins, Malinki Prins alırga bilep yürüdüm de balalarga da etkeç Malinki Prins, metem siz indi ham Malinki Prins tuğuz, Большой Prinslar. Siz hazır olu kişiler oynayısınız deyip Malinki Prins, Beleki Prins'nin kirek buluğu tuğdu. Mene şundan soň indi bir bizge ýeri turgan Ilvina enesini alıp kelgen idi. Mene şoňa ümit baglap duram eli. Allaha tapşyryp ne işin Beleki Prins. Şunda onun Türkiye tarafından Beleki Prins özünün planetasinden jirge düşkeç Türkiye bilen şiraşa. Türkiye bilen şiraşa da onda Türkiye aňaýta ýeleşdiriw, prиручить digen söz inde temne prиручить diýip Türkiýede Malinki Prinsga aýtykak. Mene min bugün şitde oturam, ikinci gün yakınıra gelip oturamın. Hem sin bir-birimizge şanyşyz artar. Munda sözler gerekmi, munda göz garaşy da jitedi. Sin min senin irtege şu wagtda kilesini bilip, bir sagat aldanırak gelip otururmyn. Hem seni kütermin, sen benim uyumda bulursan, men seni kütermin. Hem min ikinci, üçüncü günü sana tağında yakınırak gelirmin deyip şunday uysala. Hem biz мы ответственны за прирученных деген не бар. Biz özübizge yerleşken kişiler için cevaplı деген fikir. Mene bu studiyaga da hem gümmen kişilik dünyasına bik toru kiletirgan felsefi yugarı məğnege iyatirgan cümle bu sebeple bizime de bik şadı hem mene şuna
тотынырга исәпләп бирибез, Аллага тапшырып, нәрсә барып чыгар. Бик зур эш тора алдыбызда. Бу теге Бәләкәй классика принцип. дигән әйбер, ул үзебездә генә түгел, киңрәк киңлекләргә чыгу. Чөнки дөнья күләм, без инде Россия күләмендә катнаштык фестивальләргә, безнең инде җиңүләребез дә бар, әлхәмдүлилләһи шөкер. Акчалата премиялар да бирделәр безгә. Һәм инде Россия депутатларының рәхмәт хатына да лаек булдык без. Урыннар да алынды. Урыннар да алынды. Инде шуңа күрә киңрәк мәйданга Россия күләменә чыгарга безнең тулы хакыбыз бар дип. Дөнья күләмгә чыгарга, шуңа күрә дөнья күләм танылган Экзюперига алынырга хыялланып торабыз. Аллаһ бирсә киләчәктә планнар зур. Аллаһ Тәгалә сәламәтлегебезне бирсен, балаларга шулай ук сәламәтлек бирсен һәм бигрәк тә аларның әти-әниләренә. Мин аларга сокланып туя алмыйм. 24 сәгать бит алар белән бергә-бер күз карашында. Менә 19 яшь айдары айратыбызга Теләчәдән килеп йөри торган. Әнисе бәләкәй генә. Менә кош баласын күтәргән шикелле. Картаям ахырса, күңелемдә тулы башлады. Менә күтәреп йөри баланы. Ничек сокланмыйсың ул кешеләргә? Алар безгә яшәү үрнәге бирәләр. Әле карап торасың да, кемгәдер ниндидер байлыклар җитми. Кемгә ниндидер байлыкка җитми, аңа шушы баласын берничә минутка үз баласы белән шөгыльләнүе, аларның йөзләрендә очкын кабызу. Әлхәмдүлилләһи шөкер, бу зур саваплы эштә, җаваплы эштә. Һәм ул безнең Ходай Тәгалә армаска, алардан ваз кичмәскә насыйп итсен, инде туймаска насыйп итсен. Мин шуннан шул хәтле куркам. Дип әйтерлек дәрәҗәгә. Һәм минем бик бәхетлемен, бер үзем генә эшләгәндә, Фәнис Наиришка гел әйтә килдем инде. Менә бит кыз балалар да бар. Шулай ук сәламәтлек шикле кыз балаларга бит туалетка барасы килсә нитсә, миңа әйтәм бер хатын кызда кирәк иде. Һәм менә Гөлназ Науматова алынды. Ул бүген көндә сәхнә телен алып бара студиябызда. Шул хәтле рәхмәтлемен. Аннан соң безгә салават килеп кушылды Хәбибуллин. Алар икесе дә шундый. Алар икесе дә менә шул балаларга мин карап торам, алар шул хәтле яратып, шул хәтле рәхәт итеп эшләр. Шуңа күрә салаватка да, Гөлназга да бик рәхмәтлемен. Һәм алар чын мәгънәсендә менә шушы балалар белән эшли торган укытучылар. Гомумән безнең студия бик яхшы кешеләрдән җыйналды. Мехрибанлы кешеләрдән җыйналды. Туймыйча шушыннан канмыйча дип дөрес әйтмимдер бәлкем, фикеремне дөрес аңлагыз. Әдәм баласы бит менә аларның әти-әниләре шулар кендеге белән береккәннәр аларга. Аларсыз бер-берсез була алмыйлар. Безгә дә менә алынганбыз икән, менә шулай беребездән башка әле акылыбызда чагында сәламәтлек бар чагында алар белән эшләргә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Сабырлык миндә ул. Бу бит әле үрнәк, безнең авырмаган кешеләргә дә үрнәк, башка семьяларга үрнәк. Юк кына бердән дә тавыш белән, ни белән йөрмәскә. Менә нинди кайгылар килгәндә, башка нинди авырлыклар килгәндә дә менә шулай итеп яшәргә була икән күрсәтү. Бу безнең зур сәхнәдән, дөресен әйткәндә, бөтен дөньяга кычкыруыбыз. Нәкъ шулай. Хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз, әйе, рәхмәт. Сәмсез ялкын журналы, Анель, соравым сиңа. Синең нинди хыялың бар һәм киләчәктә бәлки син кинода төшергә теләгең бардыр? Шул турыда. Гынамысың? Театрдан килгәндә минем бер дип әйтик опытым булды инде. Мин Тинчурин театрындагы Хайвахитның Кияүләр спектаклен үзем язып, киредән үзебезнең мәктәптә театрда куйдык. Һәм инде шул минем гомумән Тинчурин театрында бик күп спектакльләр бар. Иң яратканнарның берсе ул Ак тәүбә, Кара тәүбә дигән спектакль. Һәм белмим, булып чыгар микән, чыкмас микән, шул спектакльне үзебезнең Моңҗиза студиябыз белән сәхнәгә күтәрәсем килә.
Кино дегенде, кинода да өзімні мүмкін болса сынап қарайсым келе. Өз мектептерінде Анел режиссерлық вазифасында башқара. Һәм инде бик зур теләге артист болу. Татарстанда театр училищесына кіргәдә теләге бик зур, ләкин училищеда андый мөмкинлекләр юк. Ул айрым булырга тиеш, аны бит әнисегә узатып йөри алмый. Анда менү башкычлар, пандуслар булырга тиеш, һәм ул мондый балалар белән әгәр дә керә икән театр училищесына, ул сәхнә хәрәкәтләре, биюләр барысында үтәргә тиеш, ләкин мөмкинлекләр чикләгән балаларга ул балалар белән бергә уку мөмкинлеге юк. Без белеп Мәскәүдә бар икән, шул театрда бар икән, шунда профессиональ эшли торган һәм шуның каршында бар икән. Һәм менә күптән түгел генә шундый яңалык мәдәният институты, мәдәният һәм сәнгать институтын кысаларында да шундый балалар белән курс ачырга ниятләп торалар дигән бер фикер алга сөрелде. Бүгенге көндә ул анда әзерләү курсларына йөри, Анил башлаган. Әле 10 белән 11 укыйсы бар, 2 ел. Менә шулай өметләнеп торабыз. Бик зур хыял инде аның артист булу хыялы. Артист булмаса, бәлкем киләчәктә әле бер көнне сөйләшеп торабыз. Нигә баргачтан да сөйләштек, Ижауга гастрольгә барган идек. Кем белә, дөнья. Көннәрдән бер көнне Анил режиссер курсын бетереп, Теңшәүрен театрында безгә спектакль куймас дип. Берсен Ходай. Өмет яшәтә кешене. Амин дигән җирдә туры килсен, Альбина. Вот хочется добавить вот относительно вот того вопроса, что Хариса когда мы узнали, что некоторые ребята хотят поступать в театральное училище, для нас это был такой бальзам на душу. Мы понимали, что мы движемся в правильном направлении, и то, что все это мы делаем, все не зря. Было очень приятно слышать, что вот такие результаты есть. Даже если из всех один поступит, это будет шикарный результат. Карин исемле кызыбыз Кайданова тоже шулай ук йөри театральный училищега өстәмә дәресләр алып. Без белгәне генә бит әле менә күргәне генә андый теләкле дибез. Аларга карап күп мәсьәлә иләрендә бит шундый теләк белән яшәйләр. Хыялланалар. Тагын сораулар булса, рәхим итеп. Минем тагын бер соравым туды. Менә монда пресс-релизда язылган Даун синдромы һәм ДЦП диагнозлары булган балаларны алабыз дигәнсез, башка төр диагнозлар булса, аларны демәк кабул итмисез бу чыгамы? Нет, на самом деле мы не разграничиваем по поводу диагнозов. Если у ребенка есть желание заниматься, то он занимается. Потому что есть не только физические, есть ведь еще умственные ограничения. Да, у нас дети такие есть, которые прекрасно занимаются, прекрасные результаты, поэтому ограничений каких-то нет. Просто на данный момент у нас получается диагноз ДЦП и синдром Дауна. Вот пока. Если придут другие дети, то мы... Анысы менә дәрес вакытында дөресен әйтергә кирәк, безнең ул Лизабыз күптән йөри, Даун белән авыру кояш баласы. Менә дәрес вакытларында ул тыныч кына утыра алмый. Әлбәттә, ул комачаулый башка балаларга. Шуңа күрә аны берең үзе белән аерым гына шөгыльләнергә кирәк. Но спектакльдә мин аны катнаштырам. Менә бу мехрибанлыкта ул Мәсгуд Шәмсетдиновның Карысында күбәләк дигән бию белән башлый. Тоже ялгызлык, бөтен галәмдә ялгыз гына менә бала идеяга тыгылган бу мехрибанлык спектаклендә идеяга тыгылган. Ул бию башкара. Концертларыбызда ул һәр вакыт бию, безнең бөтен спектакльләрдә катнашты ул, бию белән катнаша. Ул театр мода да шөгыльләнә инде. Тэквондо белән дә шөгыльләнә ахырсы бала. Но уйларга кирәк, әгәр дә без театр студия икән, без алабыз әлбәттә, ләкин аның менә шул акыл тыңлавы, кушылып утыру дәрестә, кәйф төштә җырларга тотына, ул менә шулай шундый комачаулаган вакытлары да бар. Ну һәрберсен карарга кирәк инде, карарга кирәк. Һәрберсе белән аерым
эшләү кирәк инде анда. Һәрберсе бер аерым. Кемдер узак була сәхнәдә, кемдер ул чыгып кына керергә, может, менә һәрберсенең үзенең дәрәҗәсе ничек була. Менә әле соңга килде 2 дәрес кенә яңа малай Азамат. 6 яшьлектә коляскада утыра, шундый тир бала. Шундый җавап бирә, шундый ихласлык белән нити, үти бөтен күнегүләрне яңа килгән бала. Менә шулай үзләре тартылгач, үзләрен иткәч, әлбәттә алабыз инде, ләкин киләчәктә давамлы балалар белән отдельный шөгыльләнү булыр микән инде әйтә алмыйм. Моны киләчәк Бу менә реальность дөрестлеге шуша. Алар бар иде, бик теле әйбәт балада йөри башлаган, яңадан үзеннән үзе тагын төшеп калды, ул шикләнде. Алар берничә иде башта. Бик зур рәхмәт. Демәк, 4 декабрь көнне көндезге саат 12-дә Кәрим Тинчурин исемендәге театрда Михрабанлык исемле спектакльне карамый калмагыз. Монда барлык әтиәннәрне чакырабыз, балалары белән бергәләшеп килеп карарга һәм күпмедер дәрәҗәдә дөньяны яңадан яратырга өйрәнергә менә дигән мөмкинлектер бу дип Бер уйлыйм. генә сүз тагы, менә күп кеше инде ничек кенә яхшылык эшли микән дип йөридер, может күңелендә бардыр кешенең. Менә шушы вакытта, менә шушы спектакльгә килеп үзләренең өлешләрен кертеп калдырсалар, бу бит нәкъ мәчеткә барып садака биргән кебек. Ул аларга, балаларга китә. Берсе дә бездә театрда да калмыяның ул балалар өчен һәрберсе. Шуңа күрә нинди ярдәм итә алалар, күңелләрендә калмасын, килеп спектакльләрен карасыннар һәм үзләреннән өлешчә булышлык кертсәләр дә була. Хәерле көннәр телибез һәм 4 декабрьдә күрешкәнчегә кадәр. 4 декабрь гафу. 4 декабрьдә. 14 дип җиткәнсез бит. 4